Без бүген Балык бистәсендә бик матур җиргә барабыз әле. Монда безнең иҗат кешеләре. Аулагый батл. Ей уже 7 лет. 7. 18 лет, видимо. Табигать. Хәзер без шундый боланнар, матур боланнар карарга барабыз. Боланнар карыйбыз хәзер. У них есть бунт осенью, сентябрь, октябрь, ноябрь. Вот сюда на площадку пройти. Так, подождите, там снег не пройдет. Девчонки, вот сюда. Вот, и сюда. Вот сюда, смотри. Вот это моралы. Морал у них в красной книге. Ну и это тоже привезли. Нет, куда прям идите к ним. Твоя сюда меня җибәрсең. Мин сине барып матурлар. Мөгезләр дә бар. Самсы мөгезлеләре, егетләр, мөгезсезләр, кызлар. Шундый кызлар. Егетләр генә мөгезлемени? Әйе, шулай да икән. Вот им насыпали сейчас зерно, они Кичке аш икән. Балаларның кичке аш. Тут маленький, видите, олененок? Этот в этом году родился. О, маленький. Әйе. Кайда ул? Монда сколько штук? Было 25 оленей, но сегодня здесь 130. Это за 7 лет. Это считать, если каждая олениха, когда в гон она попадает и удачно, через 8,5. Кем килгән монда? Уй, ана. Уй, ана киләр монда. Кызлар. 1, 2, 3, 4, 5. Мөгезләренә карап, ничә яшь икән чыгарырга була. Чыгып әйтәм икәнсең. Бу Шуны кирәк. Шушындагы мараллар гына менә. Ням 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 ням. Ничек итеп ашатырга белмиләр. Килмиләр. Сейчас зерно кушают. Ну, сейчас пойдем в пятницу. Ашап туйганнар инде алар. Хотят, пойдете в пятницу, пошлите. Они уж кушали. Да. Да, они уже Возьмите там хоть кормушку. Тук инде алар. Караңгы төшкәнче тиз генә карап бетерергә. Они такие Не, пятнистые. карыйк Рыжий әле. такой оттенок, белые пятна. А эти без пятен. Они Ой, всегда бигрәк күп цветные. икән. Они Бик күп одевают болар шубу монда. такую, на зиму, серую. А потом Кара ниндиләр дә бар. меняется, превращается в пятнистые. Вот такие прям красивые. Да, это инвесторы. Главное, здесь компания у него. Инвесторы, 4 инвестора. Не бизнес, тут вообще ничего не зарабатывается. Туристы, которые приходят, 2 года туризм потянули. Каждый отель собирает. В Татарстане был ларек. Менә монда, яме, менә монда. Как у туристов, по-другому никак. Это Николай Бог, раньше тут поехал. Он поехал нас сюда. Я тоже с вами хочу сказать. Вы все видите, одна что ли? Нет, у нас есть рабочие, которые утром... Тут 60 гектаров. Сәлам, сәлам. Кая балык бистәсендәем. Аулак өй батл. Ике эш. Хәзер мин сөйләп торам. Кабаннар карыйбыз хәзер. Сөяргә була ничек? Ни, теге, син нәрсә? Ой, ой, кара, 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 кара. Урманда яши торган дикий дуңгызлар, кыргый дуңгызлар, кабан дуңгызы дип атала. Кызык болар. Алар оленьнәр белән дус икән, боланнар белән. Боланнар белән дус. Боланнар белән дус икән болар. А, чё? Кара әле. Бу кабан дуңгызы бит инде. Кабан дуңгызы белән боланнар. Эй, Аллам. Каршыбызда безнең кайткан. Үзләре ияләшеп беткән инде алар кешеләргә якын киләләр. Прямо аркасы. Болар бездән ашарга сорый. Ой, Яманда моны карагыз әле, кызлар, никадәр бәләкәйләр, нинди балалары. Субханалла. Без безнең сеңлем дә куя. Матурлар. Ашамаган ди, тинәгән чыгарып кырыйга иеп куйган, тезеп куйган ди. Боларның ашыслары килә. Аны кайса тотып булмый. Чыгардылар. Караңгы төшеп килә инде, шундый искиткеч гүзәллек монда. Монда җәй көне килергә кирәк, җәй көне бик матур. Искиткеч.